Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Сайлау һәр вакыт бар, шулда бердәм тавыш бирү көненә әзерләнәләр. Шолның яшьләүләр хастаханәсенә бер юлы берничә яшь белгеч килгән. Алар нәрсә белән шөгыльләнә һәм остазлык программасы бирдә ничек эшли. Сайлау һәр вакыт бар. Бу якшәмбедә 14 сентябрьдә Татарстанда мөһим сәяси вакыйга узачак. Бердәм тавыш бирү көне сайлаучыларга якындагы берничә елга республика рәисе кем булачагын билгеләргә туры киләчәк. Моннан тыш җирле үзидарәнең вәкиллекле органнарына депутатлар сайлаулар узачак. Яршаулыда 173 сайлау участогы эшләячәк. Хәзер әзерлек эшләре бара. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Гражданларга җирле үзидарәнең вәкиллекле органнарында 7663 депутат сайларга туры киләчәк. Бу елның иң күп санлы кампаниясы, анда 11 меңнән артык кандидат теркәлгән. Шулда 45 халык сайланучысын билгеләячәкләр 23 партия исемлеге буенча һәм 22 бер мандатлы округлар буенча. Шулай ук Мәләкәс округы буенча Татарстан дәүләт советына өстәмә сайлаулар булачак. Шул рәвешле Чаллы халкы шәр бюллетень алачак. Граждане, которые не смогут находиться 14 сентября по месту проживания, по месту регистрации, но уедут из города, допустим, они могут подать заявление до 10 сентября через единый портал госуслуг о том, что голосовать смогут по месту нахождения. Принимаем заявление от населения о голосовании по месту нахождения. То есть по каким-то причинам, по состоянию здоровья, пожилые люди могут подать такое заявление на наш избирательный участок, либо через социальную службу. И в день выборов мы подойдем с комиссией для проведения голосования у них дома. Бердәм тавыш бирү көнендә Чаллыда 173 сайлау участогы ачылачак. Үзәк районында 67, Автозавод районында 57 һәм Комсомол районында 49. Хәзерге вакытта комиссияләр штат режимында эшли. Исемлекләр белән эш алып барыла, бюллетеньнәр әзерләнә. Избирательные участки уже готовы для работы, установлены уже урны, собраны кабинки для досрочного голосования, так как 10 числа уже начинается. Также мы подготовили и информационные стенды, вся информация для избирателей тоже готова. Пункт приема заявлений полностью уже работает. 14 сентябрьдә участоклар иртәнге 7-дән кичке сәгать 8-гә кадәр эшләячәк. Моннан тыш татарстанлылар Татарстан алга всей семьей на выборы фото конкурсында катнаша алачак. Онда катнашып автомобиль яки смартфон ату мөмкинлеге бар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Яшьләргә генә түгел, перспективалы һәм талантлыларга да юл бирелә. Чаллының яшьләүләр хастаханәсендә медицина хезмәткәрләре саны арта бара. Медицина учреждениесенә бер юлы берничә яшь белгеч килгән. Алар нәрсә белән шөгыльләнә? Пациентлар һәм хезмәттәшләре алар турында нинди фикердә? Остазлык программасы бирдә ничек эшли? Бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. У вас утром высокое давление было? Как себя чувствуете? Ну ничего, Нормально? маленечко голова болит. Голова болит? Давайте сейчас посмотрим. Медбрат Жасурбек Примов һәр пациентка бик игътибарлы, һәр вакыт аның кәефе белән кызыксына, кан басымын үлчи, даруларны түгел расписание һәм түгел вакыт буенча китерә. Йогышлы авырулар хастаханәсендә ул 8 айга якын эшли. Чаллыга Бөгелмәдән күчеп килгән. Читтән килгән кеше буларак аңа торак биргәннәр, ә коллектив һәр нәрсәдә ярдәм итә дип уртаклаша Жасурбек Примов. Встретили меня очень тепло. Вот. Вначале, конечно, было довольно-таки тяжело освоить большой объем информации. Благо, рядом со мной были мои коллеги старшие, которые помогали мне во всем. Вот. В будущем, думаю, пойти дальше, вслед за старшими коллегами, стать инфекционным врачом. Аның хезмәттәше тагын бер яшь белгеч медбрат Данияз Мөхәммәтдинов. Яшьләүләр хастаханәсендә ул ай ярымнан артык эшли. Ул максатчан укыту узган, укуны тәмамлагач үз һөнәре буенча эшләргә килгән. В старших классах выбрал медицинское направление, потому что я хочу помогать людям. Родители поддержали мой выбор. Им понравилось, что в семье будет медик. Я первый в семье медик и всегда могу оказывать помощь родным и близким.
Хәзер Данияз Мөхәммәтдинов һәм Жасурбек Примов Йогышлы авырулар хастаханәсе пациентларына медицина ярдәме күрсәтәләр. Дәваланучыларның сүзләренә караганда, алар яшь белгечләрдән аларга карата кайгыртучанлык күрсәтүләреннән бик канәгать. Пациентлар хәтта тизрәк тереләбез дип шаярталар. Иртүк керәләр, хәлне сорыйлар. Апалар исәнмесез, хәлләрегез ничек, йокладыгызмы, настроениегез ничек, менә шулай. Әйдәгез, давлениегезне үлчәйбез, күтәрелмәдем, башыгыз авыртмыймы, берәр җирегез авыртмыймы, берәр ярдәм кирәкмиме дип инде алар гел дә керәләр. Аларга карап үзебезнең настроение күтәрелә, сөйләсе килми, тизрәк тереләсе килә. Аларны гел көтеп торабыз, әз генә ишек шыкылдаса да инде егетләр керәл микән дибез. Егетләр булганда яшәргә була. Жасурбек Примов һәм Данияз Мөхәммәтдинов турында аларның өлкән хезмәттәшләре дә яхшы фикердә. Нәкъ менә алар яшь белгечләргә Йогышлы авырулар хастаханәсендә эшләргә ярдәм итә, үз тәҗрибәләрен тапшыра. Медицина учреждениесендә остазлык программасы эшли. Работа заключается, это обязательно ведение медицинской документации, работа с пациентами, это измерение давления, выполнение врачебных назначений, контроль за состоянием, выполнение внутривенных, внутримышечных инъекций, уходовые моменты, конечно, очень важны. Үзебез белгән бөтен әйбергә дә медицина ягыннан без аларны өйрәтергә тырышабыз. Бөтен манипуляциялар белән, эшләгән кешеләр белән эшләү, врач белән эшләүне, бөтен документация ничек тутырыла, ничек эшләнә, бөтен әйберне өйрәтәбез. Ул малайларга алар бик акыллы, бик уңган, алар күп әйберне белә, без бик шат, алар бездә эшләүне. Йогышлы авырулар хастаханәсе медицина хезмәткәрләре сүзләренә караганда, алар коллективның яшь белгечләр белән тулалануына шат һәм бик канәгать. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Стандарт аяк киеме бар кешегә дә туры килми. Аяк киеме сайлаганда уңайлылык һәм җайлы булу мөһим факторлар булып тора. Андыйларны Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсендә табарга мөмкин. Ул элекеге балалар дөньясы бинасы Үзәкрәт сәүдә үзәгендә урнашкан. Моннан тыш чалалар өчен күп төрле Төркия текстиле дә тәкъдим ителә. Ашыгыз. Күпләр аяк киеме сайлаганда кыенлыклар белән очраша, ләкин Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсендә җайлы аяк киемнәре табу мөмкинлеге бар. Бирдә проблемалы аяклылар да үзләренә матур һәм уңайлы аяк киеме сайлый ала. За счет своей большой полноты и высоты носа данные туфли подходят на любую ширину стопы. Благодаря застежке молнии сбоку нашим покупателям с высоким подъемом гарантировано удобство надевания и снятия, даже при отечности ног. Подошва из вспененного полиуретана с добавлением каучука прослужит долго благодаря своей амортизационной способности. Табигый күннән эшләнгән яхшы сыйфатлы Белоруссия аяк киемен үз тәҗрибәләрендә бәяләүчеләр аны башкага алыштырмаячак. Для больных ног, вот, допустим, это самая очень удобная обувь. И я вот купила зимние сапоги и очень довольна. Это самое мне удобно, самое главное. Ярминкәдә шулай ук Төркия текстиле белән дә танышырга була. Одеялар һәм мендәрләр, урын җир әйберләре, плитлары барысы да бер урында. Состав ткани для постельного белья полностью натуральный. Здесь присутствуют только хлопковые нити высокого качества. Для пошива постельного белья используется полотно с плотностью расположения нитей 120-150 грамм на метр квадратный, что обеспечивает хорошую мягкость и прочность белья. Белоруссия аяк киемнәрен һәм текстильне Муса Җәлил урамы 55Б элекеге балалар дөньясы бинасы Үзәкрәт сәүдә үзәгендә алырга була. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Санаторий «Радуга». Пенсионерам бесплатный трансфер и теплый прием. Широкий спектр лечебных процедур. Оздоровление природой. Трехразовое питание халяль. Звони, бронируй. 20 56 26. Популярный блогер, набравший сотни миллионов просмотров, Влад Алмазов приглашает на шоу для всей семьи «Иллюзионист». 5 октября концертный зал Сары Садыковой. Набережные Челны. Билеты в кассе или на сайте bileton.ru. Крутые фокусы ждут вас. 6+.